Assalamu alaykum минем кадерле дусларым. Барыгыз да минем кебек жайлы итеп утырдыгызмы? Утырсагыз, әкиятебезне башлыйбыз. Мин сезгә бүген алтын алмалар турында әкият сөйләрмен. Нинди алтын алмалар икәнен инде сез әкиятне тыңлагач белерсез. Борын заманда яшәгән ди бер бай һәм аның ярлы күршесе. Бай үзенең хатыны белән ялгызы гына торалар икән. Иртә белән ашыйлар эчәләр, көндез тагын ашыйлар эчәләр, һәм кич белән ашыйлар эчәләр дә тавыш-тынсыз гына ятып йоклыйлар икән. Күрше ярлы йортында гел шау-шу, гауга, уен, кычкырыш. Өйләре шаулап, гөрләп тора икән. Бу эшкә байның бик тә исе киткән. Кара инде син бу ярлы ябаганы. Үзләренең ни ашарларына, ни киярләренә юк. Өйләре шау-гөр килеп тора. Безнең шул хәтле байлыгыбыз күп булса да, өебез тып-тыныч икән. Һәм ул аптырап күршесенә киткән. Килеп кергән дә сорау биргән. Карале, син үзең бик ярлы гына торасың. Өең синең шат авазлар белән тулган, гөрләп тора. Хикмәте нидә моның дип сораган. Моңа каршы ярлы менә нәрсә дигән. Безнең 7 алтын алмабыз бар. Без шулар белән уйныйбыз бай. Бу сүзләрдән соң бай базарга барган да, үзенә 7-не генә түгел, 27 алтын алма ясатып кайткан. Хатыны белән йортының ике почмагына утырганнар да, теге 27 алтын алманы тәгәрәтеп уйный башлаганнар. Әлбәттә инде баштагы 1-2 көндә күңелле булган. Аннан соң инде бер нинди кызыгы да калмаган. Күрше йортта һаман да шау-шу, гөр, мәш килү тавышлары ишетелеп тора икән. Бай аптырап тагын ярлы йортына киткән. Менә мин дә алтын алмалар ясатып кайттым. 7-не генә түгел, 27-не. Ни хәтле генә тәгәрәтеп уйнасак та, безгә аның кызыгы булмады дигән. Моңа каршы ярлы булай дип җавап бирә. Эй бай, мин сиңа андый алтын алмалар хакында әйтмәдем бит. Нинди алмалар хакында әйткәнемне беләсегез килсә, бүген кич безгә керегез. Кич булгач, бай үзенең хатыны белән күршесенә кунакка керә. Керсә, илә 7 бала, кайсы җырлый, кайсы бии, кайсылардыр сугыша, кайсылардыр кача-кача уйный, берсе мәченең койрыгыннан тотканда өстери, мәш киләләр ди моның балалары. Шак катып карап торганнан соң бай әйтә. Әйе, чынлап та сезнең байлыгыгыз безнең байлыкка караганда күбрәк икән ди. Менә күрдегез инде, нәни дусларым, сез дә әти-әниегезнең алтын алмалары, аларның байлыклары. Чөнки сезне яраталар, иркәлиләр, авыр минутларда киңәшләрен бирәләр, шатлыкларыгызны бүлешәләр, хәсрәтләрегезне уртаклашалар. Әллә шулай түгелме? Әлбәттә шулай. Менә нинди дус, матур гаиләдә яшисез сез минем нәни дусларым. Сез дә әти-әниегезне яратыгыз, сүзләрен тыңлагыз, туганнарыгызның, кардәшләрегезнең кадерен белегез. Мин сезнең белән киләсе әкиятләргә хәтле сау булашам, сау булыгыз.